уйнап җырлый аласың. Аккордеонда ул һич уйламаганда уйнарга өйрәнергә тырыша. Абыйсы Муса Германиягә киткәннән соң әнисе олы улын бик нык сагына. Аккордеонга карап, аның белән кемнәр уйнар икән инде дип борчыла. Гайса әнисенең моңсуланып утыруын күреп, үзем уйныйм, нәкъ абыем кебек тырышырмын дип, кулына шушы тылсымлы музыка уен коралын ала.